8 балаға ғұмыр берген Кинарскилар гаиләсенең җыйнак итеп җыештырылган ишек алдыннан өйгә үтәбез. Ялан кадәр өйдә иң беренче гаҗәпләндергән нәрсә тынлык булды. Гаилә башлыгы Феликс һәм йорт хуҗабикәсе Светлана белән тату яшәү серләре турында әңгәмә курдык. 96 елны таныштык та 98-дә 18 декабрендә өйләнештек. 99-ның 1 июнендә безнең беренче малаебыз туды. Яңадан соң инде. Бу вакытта бит әле. Бу вакытта инде безнең өй юк иде. Инде тора бара, эшли бара. Икенче малай туды. Бу вакытта усыда тордык. Мусимдә лесник булып эшләде. Усыда минем әниләрдә тордык. Тора бара киттек Минзәләгә. Бу вакытта как раз шул Помощь малазым семьям программасы чыккан. Шулай итеп, үй салынып кирде. Балалар туды. Берсеннән берсе, яңа соң. Мотор итеп шулай хәзер дә яшибез. Гаиләнең иң зур куанышы, бәхете һәм мәгънәсе балалар үстерүдә. Үтә тыйнак, тәртипле, ипле итеп үз ана телендә татарча сөйләшә белә торган балалар үстерәләр Кинарскилар. Һәрберсенең үз шөгыле, әтисе белән әнисе һөнәр сайлауда да балаларына ирек куйган. Армия хезмәтендә булып кайткан өлкән уллары Эрнест КамАЗ энергия җәмгыятендә эшли. Гаилә корган, икенче уллары Ранелка 22 яшь. Гомерен сәламәтлек саклауга багышларга уйлый. Мин 2 ел элек медицина көллиятын бетердем. Әлмәттә медбрат булдым. Хәзер инде мин Казанда медицинский университетта укыйм. 2нче курсны тәмамладым. Хәзер мин 4 елдан врач общей практики булып чыгам, терапевт поликлиникада. 5 малай һәм 3 кыз үсә Кинарскилар гаиләсендә. Кызлар әниләренең зур ярдәмчеләре. Олы кызлары Ангелина Минзәлә педагогия көллиятендә белем ала. Башлангыч сыйныф укытучысы булырга әзерләнә. Анжела исә быел 9нчы сыйныфны тәмамлады. Уку алдынгысы. Ярын собы 2 атнага бер кайта. Опада Минзәләдән атнасынан кайтырга тырыша. Кайткан сайын бергәләп эшлибез, ял итәбез. Радмир 7нче сыйныфны тәмамлаган. Снежана 5нче сыйныфка бара. 5 яшьлек Мирослав үтәдә кызыксынучан, тиктормас. Яшьтә 7 айлык Радель бөтен гаиләнең игътибар үзәгендә. Кемдәдер 8 бала күп тоелса да, барысы бергә җыела алган вакытлары сирәй икән инде. Каникулларда гына була торган мондый көннәрдә гаиләдә күмәк эшләр эшләнә. Алар гел табигатьтә, ачык һавада. Теплицаларында, яшелчә бакчасында, 2 бакча бәрәңге кишәрлегендә һәммә кешегә эш җитәрлек. Җәй көне алар күмәкләшеп себеркә әзерли. Әтиләре кисеп алып кайткан утынны яру быел Радмир җилкәсенә төшкән. Утын белән себеркене саталар. Даими сатып алучылары да бар. Тату, ныклы гаилә генә гореф-гадәтләрне, туган телне, дуслык татулыкны саклау өчен нигез була ала. Бөтен эшне без күмәк эшлибез. Нинди эш булса да без аны бергә җырып чыгабыз. Балалар белән җыелышып, һәр вакытта да бәйрәмнәрен дә бергә үткәрәбез. Эшендә гел балалар белән бергә итешебез безнең барышны да. Өйдә хатын кыз эше булса да кызлар белән бергәбез. Тыштагы ир-ат эше булса да егетләр бергә, балалар барыбыз бергә чыгып менә шул утын эшен генә алсак та инде бөтенебез бергә эшлибез без бу эшләрне. Ныклы гаилә җәмгыятебезнең тотрыклы киләчәген тәэмин итүче кечкенә генә бер дәүләт ул. Бу дәүләтнең киләчәге гаилә корган һәркемнең үз кулында. Шуны онытмасак иде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.